һәм үзебезнең өлкәнең районнары барысы да. Фольклор ансамблендә ничә буын 42 ел эчендә халкыбызның рухи мирасын сәхнәдән күрсәтте һәм әле дә күрсәтә. Хәзер сезнең игътибарыгызга халык фольклор ансамбле Чишмә башкаруында Кенәле буенда дигән музыкаль уенлы күренеш. Ансамбльнең җитәкчесе Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре Зәйтүнә Валишина. Биюләрне куйдылар Юлия Абзалилова һәм Ринат Умеров. Үзебезнең Кенәле буйлары кызлар, шул хәтле матур, күз җиләкләре, чәчкәләре, хуш исле үләннәре шул кадәрле. Şapata, bir insan şapata da şapta şapta